Хау-мағығыз құрметті телевизор қараусылар, хау-мағығыз құрметті қонақтар эфирді алтын терме тапшыру һәм мен Нағим Нұрғалин тапшыруды башлайым. Бүгін бізде қонақта Төньяқ Күнбайыш башқұрттары Краснокама һәм Тәттішлі районынан келген біздің қонақтары. Қазір айдагы яқындан танышып кетейік. Хөрмәтле қонақтар, хөрмәтле Краснокамалар, хөрмәтле Тәттішләр, біздің сонда yola бар. Біздің тирмәгә, алтын тирмәгә келген қонақтар. Үздәре менән таныштырып кетәләр. Инде һаулы һаулап үскәндәр, инде ырыуга карайдар. Рәхмәт. Ырыуыбыз гәрәй, Ағашыбыз қорама, Тамғабыз қозаяқ, құшыбыз қорға, ұраныбыз салауат. Ой, салават! Мен Лариса Мәснәуи қызы, өзіміздің Октаныш баш Нургалиев Хәндәф Нургали исемлі мәктәбендә башлангыч сыйныф укытучысы булып эшләймен. Алтын тирмә дигән тапшыруга шакырганызга бик рәхмәтмен. Без бик шатбыз. Рәхмәт үзегезгә рәхмәт. Рәхмәт итегез. Мен Динара Мөхәммәтдин кызы булам. Краснокама районы Яңа Октанышбаш авылы Әхмәдуллин Әхмәт Хуҗа исеме йөрткән мәдәният йортында эшләймен. Минем исемем Земфира. Мин Яңа Октаныш авылында туып үстем. Үземне белгәннән бирле Каенкай балалар бакчасында тәрбияче булып эшлим. Краснокамалар афарин. Моны карагы Тәттішләр. Тәттішлі районы Біләш ауылынан келдім. Исемім Айнур. 3 балам бар. Бүгінгі күнде енді Тәттішлі районы балалар сәнгать мәктәбендә иректі исемлі, үрнәклі балалар құрайшылар ансамблі жетекшісі болып эшләймен. Һәм дә шулай ук инде балаларны құрай серләренә өйрәтәм. Инде аруга карайыгыз. Мин Гайнаруны карыйм. Гайналар. Алкышлайбыз. Рәхмәт итегез. Мен Гөлзада Салават кызы булам. Шулай ук иң матур районнарның берсе булып торган Тәттішле районының Кәлтәү авылында туып үскәнмен. Бүгенге көндә район мәдәният йортында эшлим. Афарин, без алкышлайбыз. Рәхмәт итегез. Мин Мансур Мөхәммәд Нәзиф улы булам. Шулай ук сыгышы менән Тәттішле районы Бүлкайпан авылыннан ырыуым танып, бүгенге көндә Өфе шәһәрендә эшләп, Газиз Әл-Мөхәммәтов исемендәге Республика гимназия интернатында йыр укытучысы булып эшләп йөрим. Ой, афарин, алкышлайбыз идегез. Хөрмәтле кунактар, идегез, уенга йылгас, уенды башлайык. Беренче юмактан башлап китәйек. Өй башында яшел қаз. Яшел қаздың башы таз. Яшел қаздың... Миллет. Ой, афариндар. Индектерлер 2 командағала бір әртәнке бірге қысқырды. Кәзә, 1000 бақыр хала ишетілмәз. Харық 1 бақыр хала ишетілір деген мәқәлде қайы осырақта қолланып була. Акыллы юл куяр, юләр үденекен әйтә. Бер кеше күп һөйләп, күп хаталаналар, игътибарды бармайдар. Өрәнү үтәләр бит. Бер тәртипле, акыллы гына кеше саккана бер хата эшләп, хат саккана яда бассын моны. Караль әйтеге кешене күрдегезме әле төгән әйтте. Ана шулай әйтте диләр. Юләр, мәсәшләр акыллы юл куяр. Шулайракмы? Берәрдән кәһдек алкышлайбыз. Башкорт күлдәгенә әбиркә, бал итәк дигән нәмә нимә өчен кәрәк булган? Балаларга караганда алга Түріп қояр салырғадыр балалар. Югырак шул, бuna Бала тотыны йөргәнесендер инде. Бuna бер бала кулында. тотына бирсен өчен. Бер бала кулында аны берекәй. Калганнары бал итәккә тотына. Кемдер шунда итәгенә тотып Эләгеп йөри. Шуңа әйтәләр дә, нимә? Сәйнең итәгенә ябышып килдең бит, әйтә торгандар баласы. Афарин, бер-берегезне дөрестләп, бер-берегезне хуплап, бер-берегезне тулландырып ултырдыгыз. Буна дөрес. Берәр тәнкә әйтәккә. Абына киләһе сорау. Без башкортлары хәрәкәте рәисе Радик Бәхтиевтан. Беләгезме шундай кешене? Беләбез. Беренче сорау шулай. Төньяк Көнбайыш диалекты Алтай телдәре төрки тармагының нинди төркем һәм төркем сәһенә карай? Бу бер тәңкәлек кенә түгел. Түгелме? Радик язган бит, Радик. Кем тигәндә 15 тәңкә. Үдемет әйтәмен. Башкорт теленең калган 2 диалекты кебек Кыпсак төркеменең Волга Кыпсак төркем сәһенә карай икән. Афарин Радикка алкышлайбыз идек.
Килә һора ошылай. Радиктан. Гәрәй ырыуы тагыла нисә кесе ырыуга бүленә. Радикның сораулары бигрәк тә катмарлы булды. Идел гәрәйгә һәм урман гәрәйгә бүленә икән. Ике. Ишеткәнегез бармы бит? Бар. Әйдә, улай радиктан алкышлайбыз. Гәрәй ырыуының гапла төркеме. Ниндәй төркеме? Риwаяттәргә таянып, Қытай янында дәүләте булып, Қыпсақтарға ияреп, Уралга килеп сыккан халыктан таралганбыз диләр. Радик Бахтиев кабид рәхмәттәр әйтәбез һәм тагыла хорозлар көтәбез Радиктан. Рәхмәт Радик. Афарин. Төньяк көнбайыш диалектта юмуру нимә була? Түгәрәк. Чынаяк. Шынаяк шәйшәт. Чынаяк. Шәйшәт торган. Üstü. Сынаяк була инде, сынаяк. Һез әйтәләрме шайтын? Юмуру диләр. Һез әйтмәдәрме? Әйтеләр. Йомрот. Җәйпеш юмыры диләр бездә. Кана бере юмуру сәйсә инде. Чынаяк йомрот. Бына улар юмуру диләр икән. Сынаяк. Бына Хакмар һөйләшендә юмуру ул малдың эсәк карындагы бер юмуру өлеше икән. Һезгә бер тәңкә булды, алкышлайбыз. Нияс һөйләшендә Юндүкәй, Юнду еләк, кайһы емештең атамаһы. Бөргәндәр уны шарты итәләр. Җир җиләге. Дөрес, җир еләге бит ул, җир еләге. Дөрес җавап, җир еләге. Телебездә талгыр һыер, талгыр йылан, талгыр юа дигән үз бәйләнештәр бар. Талгыр үзе нимәне аңлата икән? Төрле төсме? Алмашуар, питнисты. Әгәр бу нисек була башкортса? Сыбар. Сабар. Сыбар һыер. Моны әйтәләр бит. Сыбар һыер, сыбар йылан. Талгыр юа ул юаның бер төрі икән. Ике команда кырылып һөйләшеп калган бер-берегезне итеп утыра калды. Берәртән кайдык. Урмандагы яньлекте ашай торган үләнгә әйләндерергә кирәк. Аю, нимәне юа? Кемдә юа? Аю, һәм әйләндерәң. Юа була дөрес берәртән кайдык. Ул ярдәмендә әкияттәге үзе бер карыш, хакалы мен карыш иргәйел карттың буен күрһәтегез әле дигәннәр. Ана дөрес күрһәтеп утыра. Ана шулайрак була инде. Үзе бер карыш, хакалы. Үзе шулай гына хакалы. Дөрес күрһәтте, тагын күрһәтегез ике командала. Менә күрһәт. Берәртән кайдык. Аскындар уны кәс такта, яңа улдар чабалаты. Әдәби телдә ул, моны нимә була икән? Собан. Ана Сабан. Суккыда тиләрен җир сөрер. Төрән һавандың, дөрес әйтте, ике команда дөрес әйтте. Моны кәсте йөрде, кыркып барган өлешен әйтәләр икән. Чабала я булма, кәс такта дилек бит тактарын ягында. Алкышлайбыз кызлар, берәртән кайдык. Башкорт мәгърифәтсеһе шагыйрь Гали Сокырый нисә тапкыр хаж кылган икән? 4. Үткән быуат тикшерүсеһе Игнатович башкортларның көҙөн әҙерләнгән яраткан бер ризығы бар. Уңыш йыйып алынғас, зур ҡаҙандарҙа ҡыҙҙыралар тип яҙып ҡалдырған. Ҡыҙҙырылған башҡорт ризығы нимә була икән? Будай. Ҡыҙҙырылған буйҙай. Дөрөҫ әйттегеҙ, нимә тип атала? Юҡ, буйҙай ул, дөрөҫ. Буйҙай тип әйттегеҙ бит инде. Аны ҡыҙҙырылған буйҙай нимә тип атала икән башҡорттарҙа? Ҡурмас тип атала. Мына дөрөҫ әйттегеҙ. Мына һеҙҙең яҡта нисек әйтәләр уны? Ҡыҙҙырылған иген була бит, буйҙай. Буйҙайҙы ҡыҙҙыралар, һәйбәт жар иттеләр дә, шуны ошондай ҡул тирмәне тиҙәр. Ҡул тирмәнендә өрөлтәләр. Ҡурмас, дөрөҫ ҡыҙҙар, егеттәр. Берәртән кәһеҙҙе кафарин, алҡышлайбыҙ. Башлап китәйек дә. Краснокамалардан. Берәү, икәү, өсәү, 9, 10, 11. О, яй, 12 тәңкә. Һеҙҙең нисә түгеләр, күберәкме, әҙерәкме? Һанап ҡарайыҡ әле. Берәү, 2 тәңкә. Өсәү, 4, 11, 12 тәңкә, ҡарале. Әйҙәгеҙ, краснокамалар, һөйләшеп китәйек әле һеҙҙең менән. Без Гәрәй руы башҡортлары безнең Яңаҡ Танышбаш ауылы Краснокама районының
районының үзәге генә түгел, Гәрәй руының үзәге дә булып тора. Без инде шәҗәрә үзебезнең буыннарны өйрәнү буенча бик күп эзләнүләр алып барабыз. Безнең опалар, менә Бахтиев Радик, Людмила апалар, алар бик күп эзләнүләр, Рейса апа Каюмова, өлкән яшьтәге апалар бик күп эзләнүләр алып бара. Һәм инде без шәҗәрәгә буыннарны онытмаска, үзебезнең ата-бабаларыбызның менә бөтен безнең элеккеге бабаларыбыз ничек яшәгән, барысында балаларга җиткерергә тырышабыз. Мәктәптә дә безнең бик күп чаралар үтеп бара. Һәм инде без авылыбызда да 2006 елны иң башлап шәҗәрә бәйрәме уздырдык. Һеҙҙә. Республика күләмендә булды. Һәм инде 2009 елны инде тағы да республика күләмендә олы зур чара шәҗәрә бәйрәме. Онсы инде безнең авыл шәҗәрәсе булды. Авыл шәҗәрәсе безнең шәҗәрәне барлый башласак, безнең яңа Актаныш менә туганнашып бетә дисәк тә була инде. Бер-беребез менә бәйләнештәбез инде. Тагын 2014 елны инде без Гилметовлар шәҗәрәсе белән Авыргазы районы Талбаз авылында узган республика конкурсында катнаштык. Анда да без инде иң тирән тамырлар дигән номинациядә җиңеп кайттык. Риф абый белән бабайыбыз бүгенге көнне мәрхүм инде. Бик күп эзләнү эшләре алып барды Риф абый Гилметов. Һәм инде 2019 елны Тәтешледә кунакта булдык. Без беләсез, Тәтешледә инде анда 2 көн бәйрәм сымак узды инде. Беренче көн гаиләм, минем калгам булды. Без анда 2нче урынны алдык. Республика күләмендә узды ул. Һәм 2нче көнне инде Сабантуй мәйданында шәҗәрә бәйрәме булды, шулай бит? Шәҗәрә бәйрәмендә инде без анда да тагы тирән тамырлар эзләүче номинациясында җиңеп кайттык. Безнең төп бурычыбыз үзебезнең ата-бабаларыбызны, тамырларыбызны югалтмаска, шуны инде безнең киләчәк буынга, балаларга тапшырырга, алар да белеп үссеннәр. Һәм инде бик күп чаралар узып тора безнең. Эзләнүләр әлдә бара. Бuna иң тәрән эзләнүләр номинациясында еңүче. Ул нисә буынын билгә, бuna нисә буынга ул? Ул 14 буынга төште. Әле бүгенге көнне инде әле безнең шәҗәрә эшләре тамамланмаган, эзләнүләр бара. Эзләнүләр һез кайда? Бuna үзәк архивларга киләләр. Үзәк архивларга киләләр безнең. Районда ла инде. Әйе. Авылда гына түгел, районда да бик күп чаралар шәҗәрә буенча бара безнең. Аны һеҙҙең авылда шундай олы кешеләр бармы? Әйтәйек, тарихты белгән мына арыудың тарихын. Әйтеп үттем бит, Рейса апа Каюмова ул безнең өлкән яшьтәге укытучы апа. Бүгенге көнне инде лаеклы ялда ул күптәннән. Ул безнең бик күп эзләнүләр алып бара. Людмила апа безнең менә тоже Бахтиева Людмила апа бик күп эзләнүләр алып бара. Аннан инде мәктәптә балалар белән төрле эзләнү эшләре алып барыла. Балалар кызыксынамы? Кызыксына. Район күләмендә без җирдә дә һәм тарих белән дә эзләнеп катнашабыз. Әйберләребезне күрсәтеп, район музеена барабыз. Үзебезнең дә музей, мәктәп музее бар. Бүтән эшләрне җыеп, туплап, авылдашларыбызга сөйләп, район күләмендә чыгып, аннан республика күләмендә чыгып, анда сөйлибез. Җир буенча инде безнең "Я помню, я горжусь" дигән җирдә катнашабыз. Район намусы дигән безнең мероприятие алып барыла. Анда иң әйбәт укучылар укуда да, спорт буенча да, үзләренең пионерия эшләре буенча. Мәктәптә без балалар белән җыелышып, тыл ветераннарында булышабыз. Ветераннар исән булганда аларны да чакырып, сөйләштереп, алар белән сөйләшеп, фотога төшеп, үзебезнең менә архив музеена бүтән әйберне Исән һугыш ветераннары бармы әле? Азак саулды. Буны һәдә әйтеп киткән идек, һеҙҙең менә мәдәниәт йортына исем бирелгән бит. Яңа бирелдеме бу? 2020 елның 1 декабрында безнең авыл мәдәният йортына башкорт халкының каһарман улы, СССРның югары советы депутаты, 112-нче кавалерия дивизиясы легендар байракчы Әхмәдуллин Әхмәт Хуҗа Әхмәдулла улына хөрмәтенә безнең мәдәният йортыбыз бинасына хәтер тактасы эленде. Һәм исем дә бирелдеме? Һәм исеме дә бирелде. Безнең мәдәният йорты аның исемен йөритә.
Безнең мәктәпкә Нургалиев Ханафи Нургали улы исеме бирелде. 112-нче кавалерия дивизиясында Шаймуратов генерал белән бергә бердән бөтен башкорт үзебезнең яугирлары белән бергә әйе барып 275 полкында Аблис станциясында мәрхүм булам. Һәм шуның командиры булар аны бит. Әйе. Тагыла ниндәй шәхестәр белән һездә сыккан? Менә башкорт халкын күтәреп сыккан. Шунда атлаган тагыла шәхестәрне беләгезме? Без 2017 елда Татарстан Токталачык авылына барып, легендар шәхестәр, башкорт халкының инде мутиндарга токтатышлар ачып кайттык. 2 республикадан да вәкилләр булды. Безне бик күңелле каршы алдылар. Biz indi özümüzün ут күршеләребезгә ер да алып килдек, бүләк итеп. Шушы яктан, шушы туфрактан без дип исемләнгән җырны сезгә бүләк итәсем килә. Шушы якта безнең эзләр калсын, мирасы булып килер буңга. Шушы якта, шушы туфракта без, шул туфракта ясын яшәргә. Шушы якта, шушы туфрактан без, шул туфракта ясын яшәргә. Шушы якта, шушы туфракта без, шул туфракта ясын яшәргә. Шул туфракта ясын яшәргә. Шул туфракта ясын яшәргә. Искес мотория. Рәхмәт, Динара, рәхмәт, зур рәхмәт. Искес мотория булды. Хөрмәтле уенчылар, хөрмәтле телевизор караучылар, безнең беренче тур шайтып азагына йетте, алда икенче тур. Безнең менән калыгыз. Тагыла кызыграк буласак. Фабрика «Серафимовская пушинка» предлагает широкий ассортимент перопуховых изделий. Одеяла, подушки, перины, верхние одежды для взрослых и детей. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена в торговом центре «Башкирия» Lifestyle Центр. Башкорт энциклопедияһы гыйльми нәшрияты Башкорт энциклопедияһының 7 томлыгын русса, башкортса һүҙлектәр һәм башка популяр гыйльми басмаларҙы һатыуҙа тәҡдим итә. Өлкән әҙиптәр һәм әҙәбиәткә яңы аяҡ баҫыусылар иғтибарына. Нәшриәт тиҙ арала ижадығыҙ тупланған, һеҙ теләгән форматтағы китапты баҫтырырға ярҙам итер. Белешмә өсөн телефон 251-02-27. Беҙҙең адрес Өфө ҡалаһы, Революция урамы 55-нсе йорт. Хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле ҡунаҡтар, хөрмәтле уйынсылар, икенсе тур. Беренсе тур, аңлауса кем сосораҡ дип аталһа, не бит, кем өлгөрөрәк булып. Һеҙ ике командала әйткән, сос булып сыҡтығыҙ. Ике команда. Икенсе тур кем башлыраҡ дип атала. Башлайбыҙ. Ҡай өлкән алабыҙ? Табиғаттан башлайыҡ. Өстән кәғәҙҙәр иғтибар менән тыңлайбыҙ. 1915 йылда Саламатин тигән урмансы 1,62 гектар ергә имән үҫентеләре ултырттыра. Бөгөнгө көндә был имәнлек ғәжәп ҡиммәтле урманға әйләнгән. 1965 йылдан махсус һаҡлауға алынған Саламатин имәнлеге ҡайһы район биҙәге варианттар Бөрө, Баҡалы, Дүртөйлө, Мәсетле. Бөрө дип уйлайбыз без. Ҡалай Бөрө уйлайбыҙ, әй? Вот уйлай тип уйлай. Дөрөҫ, Бөрө. Бөрө районында. Ҡайлайбыҙ? Мәҙәниәт? Мәдәниәт нитәгә? Тәтешле шағиры драматург Әнғәм Атнабаевтың сәхнәлә ҡуйылған 11 пьесаһында бер туған һеңлеһе Рәсәйҙең Башҡортостанның халыҡ артистка Зинира Атнабаева төп роль башҡара. Зинира Атнабаеваның тәүге төп ролен башҡарған спектаклде аттағыҙ. Балаҡайҙарым тәүгеһе, тимәк ул Мәскәүҙән уҡып ҡайтҡас, өҙөлгән туй, игеҙәктәр, ул ҡайтты. Ағаһының пьесаһында уйнағаны бит. Беренсе роль. Игезәктәр? Юк. Ул ҡайтты. Һәм һеҙ нимә ҡысҡырып әйттегеҙ әле? Ул
Ул кайтты. Ул кайтты. Ну что это кыскырбайт этти? Ул кайтты. Дөрес ул кайтты. Үстәнке. Зинер Атнабаеваның бер туган һеңлеһенең беренче төп роле була. Ул кайтты. Өдөлгән туй пьесаның авторы Зинера Атнабаева үзе булган. Хайлайбыз, кызлар. Халык ижады. Халык иҗаты үстәнке. Дөнья көнбайыш башкортлары өстәнке мына кызлар. Күпкәк булган баланы нисек имләгән, игез бала тапкан катындан типтергәндәр. Бүсер ташы сайкатып эсергәндәр. Бесәй койрыгын балга манып авызына өрткәндәр. Хары гәрәбә сайкатып эсергәндәр. Сары гәрәбә или бүсер ташы. Игелек бала. Игез бала Игез бала тапкан тапкан катындан катындан типтергәндер. типтергәндер. Һәм һезнең вариант булды инде ул. Игез бала тапкан катындан типтергәндер. Дөрес, үстәнкелә ул. Мына дөрес вариант дигән гәрәй. Тыңлагыз. Игез бала тапкан катынды килтереп, күпкән, былган, күпкән имнә имти бәпәйдең эсенә ипләп кенә табаны менән типтергәндәр. Ә моны бесәй койрыгын балга манып авызына хөртеп телгә ак төшүде, стоматитты, хара авыруын гәрәбә сайкатып эсереп имләгәндәр. Бұл мына Сәрия Миржанованың китабынан алынган. Афарин, алкышлайбыз, каралай. Нема әйтәбез? Тарих дигәнне. Тарих бер тәңкә. Син дә эс. Өсәү. Біз башкортлар хәрәкәте рәисе Радик Бәхтиев. Хорау. Ну? Не тарих? Әдерәдме? Әйе. 1954 елда Асқын, Балтас, Бурай, Яңауыл районында экспедиция тикшеренү үткәрелә. Диалектты өйрәнүсе экспедицияның етәкчесе кем була? Николай Дмитриев, Жәлил Кейекбаев, Әхнәф Юлдашев, Тахир Байышев. Булар билдәле тел белгечләре. Ул төньяк көнбайыш диалектын өйрәнүсе галим. Тахир Байышев. Һәм һеҙҙә вариант. Tahir Bayış. Тахир Байышев. Тахир Байышев, дөрөс. Өс тәңкәһеҙҙеке. Һайлайбыҙ. Әдәбиәтне сайлап Әдәбиәт? ҡарайыҡ әле. Билдәле башҡорт сәсәне Нәр Мөхәммәт Йомраниҙың улы, яҙыусы, фольклорсы, ғалим, әҙәбиәт белгесе Кирәй Мәргәндең Аҡмулла тураһындағы әҫәре. Варианттарҙы күрәгеҙ. Бөркөт ҡанаты Нарыштау итәгендә өҙөлгән моң. Ҡариҙел. Был бик билдәле әйбер. Üzülgän mi? Һәм һеҙҙең Өҙөлгән. нимә тинегеҙ? Üzülgән мөтин. Üzülgän mi? Дөрөҫ ни алғып күрәтәм. Өҙөлгән мо. Өҙөлгән мо. Ул әйткәндәй драма әҫәре ул. Өҙөлгән мо. Бөркөт ҡанаты романы башҡорттарҙың 16-нсы быуаттағы тормошо хаҡындағы бик күләмле әҫәр. Өстәңкәһеҙҙеке. Һайлайбыҙ. Әйҙәгеҙ Өфө минең башҡаланы. Илеш районында тыуып үҫкән милләттәшебеҙ 2 тапҡыр Советтар Союзы Геройы Муса Гәрәевҡа Өфө ҡалаһында бюст, йәшәгән йортона таҡта таш ҡуйылған. Муса Гәрәевтең исеме мәңгеләштерелгән 3 вариантты табығыҙ. Муса Гәрәев исемендәге теплоход, Муса Гәрәев исемендәге авиация спорт клубы, Муса Гәрәев исемендәге урам, Муса Гәрәев исемендәге автомәктәп. Мәктәп юктыр. Көсі вариант. Ошонда береһе артык. Теплоход бар. Урам бармы ул? Бар. Урам юктыр улмы? Муса Гәрәев исемендәге урам юҡ әлегә. Урам. Дөрөҫ, Муса Гәрәевтең әлегә урамы юҡ. Муса Гәрәев Әлегә юҡ. исемендәге урам юҡ. Дөрөҫ. Ә ҡалған теплоход, спорт клубы һәм автомәктәп бар. Шулай. Өстәңкәһеҙҙеке. Алҡышлайбыҙ. Һайлайбыҙ. Фән ҡалды һәм спорт ҡалды. Спортсы ҡыҙҙар инде. Краснокама спортсыһы Артур Әхмәт Кужин ниндәй спорт түрі буйынса Рио-де-Жанейролағы Олимпиада ойынында команда беренселеге яуланы хәҙер? Йөҙөү, фехтование, биатлон, тау саңғыһы. Фехтование! Диндиги. Ҡара әле нисек дәртле итеп әйтәләр. Аның әтисе безнең ауылыбыз егете. Шулаймы? Әйе. Әйҙә тағын бер әйтегеҙ әле фехтование. Фехтование! Шушым әйтәләр. Миңә ул йыр һымаҡ яңғыраны. Шулаймы? Рәхмәт, дөрөҫ. Бізгә фән ҡалды инде. Рәсәйҙең атҡаҙанған геологы, Хеҙмәт Ҡыҙыл байраҡ ордены кавалеры, халыҡ-ара минераль ресурстар һәм нефть академиги, геология, минералогия фәне докторы, күп һанлы ғилми хеҙмәт авторы Фәйіз Зәки улы Хафизов ҡайһы райондан, бына фотоһында күрәһегеҙ. Әйткәндә йылан ырыуы башҡорты. Варианттар: Асҡын,
туймазы, ярмәкәй, шаран. Ярмәкәй. Туймазы. Һәм һеҙҙең вариант исем булды Туймазы. инде. Туймазы. Дөрөҫ вариант, туймазы районы. Өстәңкә, һеҙҙеке, афарин. Ҡыҙҙар, егеттәр, краснокамалар, тәтешлеләр, утырыуығыҙ йәтешлеләр. Тәңкә һанайбыҙ. Берәү, икәү, өсәү, 22, 23, 24 тәңкә. Вот краснокамалар. Һеҙҙеке күпме түләйәғыҙ? 50? Қалышмаған бұдды деп ойлайбыз. Берәү, икәү, өсәү, 24. Әйдәгәҙ, тыңлайбыҙ. Біз тәтешләр үзебез бик ныҡта туған яғыбызны яратабыз. Безнең туған яғның тәбиғәте дә матур. Һавасы да чиста, саф, йылғалары да мул, урманнары да ҡуйы дип әйтәсем килә. Һәм инде шундый матур гүзәл яҡларда бик күп талант ияләре, маҡтаулы шәхесләр дә чыҡҡан бит инде. Аларны беләбез барыбызда. Ул Әнғәм Атнабаев, безнең яҡташыбыз, Зинира Атнабаева, Ғали Шөкөрөй, әлбиттә, мәғрифәтче бит инде һәм дин әхле. Ғали Шөкөрөй, аның улы Ғарифулла Киеков, 2021 йыл Ғали Шөкөрөйнең туына 195 йыл тулды. Безнең районда йыл әйләнәсенә төрлө чаралар үтәшәк. 8 ғинвар көнне инде район мәдәниәт сарайының урам сәхнәсендә зур чара үтте. Шул көнне 3 мемориаль тақтаташ ачылды. Бу инде Ғали Шөкөрөй исемен йөрткән урамда ачылды бу тақтаташ. Һәм инде Ғали Шөкөрөйнең музейында үзенең туып үскән авылы Иске Шөкөр авылында шундый тақтаташлар ачылды. Бу көнне районыбызга күркәм зур кунаклар килде. Безнеке табын ырыуның иң яш вәкилләрен бүләкләп, зурлап та үттеләр. Ата-бабаларыбыздан калган мирасларны саклап, шуларга таянып киләбез. Без танып ырыуныҡы булабыз вәкилләре. Һәм инде менә шундый танып ырыуның китабында без үзебезнең ата-бабаларыбызны эзләп таптык. Анда алар бар. Үзебезнең төпләребезне белергә инде баш архив ссылка буенча кереп, 1917 елны булган перепислардагы документларны карап була. Безнең ырыуныҡы төпләре инде менә легендар Әсәнханга барып тоташа. Һәм инде без киләчәктә дә ата-бабаларыбыздан калган мирасын алып барып, үзебезнең киләчәк буыннарга да җиткерербез дип ышанабыз. Дөнья көнбайыш башкортларының костюмын инде без яңадан терелттек дип әйтергә була инде. Китапларга таянып, тарихын өйрәнеп дигәндә инде шундый күлмәкләрне башкорт халык ансамбле Умырзаяга булдырдык. Безнең ордаклы якташыбыз тиргә инде Ғали Шөкөрөй ядып та калдырган бит инде. Без урман башкортлары булабыз дип. Һәм инде без менә урмансылык менән шөгыльләнеп, бесәнсезлек менән шөгыльләнеп тормыш итүселәр булганбыз дип ядып та калдырган. Мин үзем Ғайна ырыуы башкорты булам. Минең инде төптән Асаягына барып тотышам. Минең картатайым 1100 елларда Булкайпан авылына килеп урнаша, һәм инде 1855 елны Беләш авылына аны күчереп, шулайка күчеп утыралар инде Беләш авылына. Бу 1859 елдагы Ревизска сказка китабында язылып калган. Мин үземнең инде шәҗәрәмне монда башта Уфада архивта изучать итеп шунда белдем. Артабан инде минең тагын 2 буынны безнең инде үзебезнең районыбыздагы легендар спортчы Насибулла Хабибуллы улы 2 буынны табып белдем инде. Аса районы бит ул Пермь өлкәһендә төп башкорт районнарының бере. Төп башка шул гайнәләр шуннан килеп чыга инде. Афарин. Бүгенге көндә курайчыларны үстерү өстендә зур эш алып барам. Күптән башлаган ул эште? Менә 12 елда. 12 елда үзем укып бетеп, менә Уфа сәнгать училищесын һәм шулай Захир Исмаил исемендәге Уфа сәнгать академиясын укып бетереп кайтып, менә үземнең туган ягымда инде шундый эш алып барам. Әлеге көндә үземнең инде укучымны быел укырга керттем. Керде нигә Уфа сәнгать училищесына, артабан Алла бирсә, Курай буенча. Курай буенча инде, Курай бүлегенә. Әлеге вакытта инде 2-3 ел подряд исемдә була инде. Клиплар төшерү үстендә әле эшләр алып бардым. Безнең битендә районыбызда төрле милләтләр яшәй. Без шул милләтләр белән бергә тату дус яшәйбез. Шул милләтләрнең ничек тату дус яшәгәнен һәм дә шулай милли киемнәрен күрсәтеп, урыс, анда марый, утмурт, татар, башкорт ниләреннән биюләрне куеп, шулай клиплар төшердек. Алдагы
Күннәрдә минең әле планнар бик зур. Думбыра классын Алла бирсә ачарга дип ниятленәм. Менә укучыларым бар. Артабан думбыра классында укырга кертермен дип. Әле менә шундый теләкләр белән йөрим әле. Нинди инструментларда уйнайсыз? Курайда Курайда уйнайм әйме. Думбыра. Картатайнеке минеке электән торып калган картайын тальянны бар. Тальян гармонда уйнайм. 56 елга тальянын яңартып алдым да. Һәм дә шулай ук жаликада уйнайм. Жалика кубызда уйнайм. Мөгез башы жаликада. Һәм дә шулай ук сыбызгыда, гитарада да уйнайм, баянда да. Афарин. Шулай. Район күләмендә, республика күләмендә еңүчеләр бармы? Егет балалар арасында? Мин беренче елны кайткач ук, уже 14нче елны Өфе сәнгать училищесында конкурс үтте. Анда 3нче урын, дипломат булдык без ул конкурста. Шуннан 17нче, 18нче, 19нче елларда Октябрьский каласында Курай байрамында иректе Курайшар ансамблен алып барып, анда шулай лауреат булдык без. Дистанционный конкурста катнаша башладык бит инде. Всероссийский конкурсларда да лауреат, инде международный конкурсларда да лауреат булдык. Аллага шөкер. Эшләйбез. Теләп йөрүчеләргә, Курайга теләп йөрүчеләр бик күп. Кызлар йөрмәйме? Кызлар бик актив йөри башлады. Менә былтыр инде 2019 елның февраль айында Өфе сәнгать академиясында Курайсы кыз дигән республика конкурсы үтте. Шунда минең кызлар тоже шулай дипломат булды, берсе лауреат булды. Афарин, афарин. Біздің районыбыздың ғұрурлығы бит инде ул Салават Зәки улы Фатхетдинов. Шулай ук Хания Фәрхи моңлы тавышлы безнең менә бик иртә арабыздан киткән моңлы хандугасыбыз. Шулай ук Башкорт филармониясында хезмәт иткән Гүзәмия Сидикова безнең райондан. Районыбыз бай, күркәм, хожаларыбыз безнең ябай, асык йөзле. Зур рәхмәт уныңа. Итәрлек. Һәм әлбиттә бүген монда йыелган егетләр, бер егет Курайсы, бер егет Йырсы. Әлбиттә һездән бер күстәнәс тыңлап, карап китмәй булмастыр ул. Һәм нимә булса ул? Халык йырымы? Безнең игътибарга башкорт халык йыры мәхисәрвәрдә йырлап үтәбез. Тыңлайбыз мәхисәр бар, рәхмәт итегез. Сәхнә турына. اللبط بسطا سلسنا يا غسمة بيكا سلتر اللبط بسطا سلسنا يا غسمة بيكا تطمى سترين عندا ما هي سرور هيوالر تطمى سترين عندا ما هي سرور هيوالر Uttardala yanmaktay, havda batmaz esme bike. Uttardala yanmaktay, hay havda batmaz esme bike. Sitillerge kitipte, mehi server hayyuğalır. Batır yigitlerdiğinde, mehi server haydiyegi. Mehi server hayyuğalır, mehi server haydiyege. Hay! Афарин, рәхмәт. Хөрмәтле кунаклар, әйдәгез, кыска гына рекламага туктагандан соң без ошо кызыклы әңгәмәбезне дәвам иттербез, яраймы? Хәзергә реклама. Компания «Башкирский гусь» предлагает мясо гусиное, вяленые и копченые деликатесы. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена на центральном рынке по адресу город Уфа, улица Цурюпы, 97 и в торговом центре «Башкирия Лайфстайл». Базар номер 1 по адресу город Уфа, улица Менделеева, 205А, а также на сайте bashguсь.ru. Хөрмәтле кунаклар, Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, филология фәннәре кандидаты, Шәһид Худайбердин исемендәге, Муса Муртаз исемендәге премиялар лауреаты, ундан ашу китап авторы Сәлимия агайга хәзер һорау бирәсәк һәм дөрес җавап биргән командага менә ошондай матур китапларын үз куллары менән бүләк итәсәк. Рәхмәт итегез Сәлимия агай һүзгә. Һаумыһыгыз алтын тирмәлә катнашучы кардәштәр. Башкорт әдәби теленең үз диалекты бар. Шуларның бире һез һөйләшкән диалект, Төньяк көнбайыш башкортлары диалекты, Төньяк көнсыгыш һәм көньяк диалект.
Бына мин үземнең китаптарымда, әсәрләремдә, повестьләремдә, хикәяләремдә еш кына үзебезнең диалект сүзләрен, яки һөйләш сүзләрен кулланам. Безнең якта инәй тидер, инәй сүзе, әтәй, картнәй, картай, сүнкә, сынаяқты сүнкә тибет, жин һымак эшләй, яйды жай тибет. Бына бул һөйләш кайсы диалектка карайтып уйлайсыз? Северо-западный. Төньяк көнбайыш дигән. Төньяк көнбайыш. Төньяк көнбайыш түгел, якын, Көньяктың сығыш. төньяк көнсыгыш диалектка карай. Бына бул һүзләр мин әйли башкорты, бына шул туган ягыма кайтам. Үзебезнең һөйләшсә халык менә һөйләшәм, ә булай әдәби телдә язам, ләкин әсәрләрдә телде байта гына һезнең диалект һүзләрен куллану. Шулай итеп, мен сезгә киләчәктә рухыбызны, телебезне һаклап яшәйек дип әйтәм. Һәм кайсы команда еңгән булып чыкты? Красноkamалар Краснокамалар риңе булып чыкты менә. Сәлмен агайдан үз кулларыма китапларын тапшырып киттегез Сәлмен агай дәгез. барыгызга шатлык, куанычлар теләйм. Рәхмәт зур итеп. Иминлек, һаулык теләйм. Әгәр дә әдәбияттан аерылмаһагыз, туган телдә сыккан китапларны укыгагыз, бер вакытта ла рухыбызны, телегезне югалтмассыгыз дип уйлайм. Һау булыгыз. Dur рәхмәт Сәлмен агай. Сезгә ифат югылышта. Білугізше біздің Краснокам районы 2020 елны юбилейін белгілеп өтті. Емлі Ағиділ елғасы һәм Кама елғасы қошылған матур төбәккә орнашқан біздің районыбыз. Біз районыбыз белән бик горурланабыз. Бик уңган, булдыклы дип әйтәм, егетләр, кызлар чыккан безнең Краснокам районыннан, талантларга бай, табигатенә бай, бар яклапта булдыклы район дип әйтәсем килә инде. Менә шушындый золотая книга. Монда безнең сугышта катнашкан якташларыбызның сүзлеге бу безнең районда беренче чыккан китап «Золотая книга Краснокамского района». Районыбыз алдагы көндә дә гөрләп яшәсен. Без инде менә Гәрәй руы вәкилләре бүген инде сезне бүләкләйбез. Тамырлар югалмасын, буыннар чылбыры өзелмәсен. Киләчәк буыннарда шәҗәрәләрен онытмасыннар, тамырларын, ата-бабаларын. Һәм шушылай рулар бергә дус яшәйек. Безнең Краснокам районына килеп чыгыгыз, безнең матур табигатьләребезне күреп кайтырсыз. Гел шулай дус яшәйек дип әйтәсем килә. Сез дә үзегезнең руның асылын табып, шулай ата-бабаларны табып, тамырларны белеп, һәм киләчәккә зур өметләр баглап, матур гына яшәйек. Амин. Әйткән идек, амин. Кәтүшләргә худайдагыз. Безнең якта халык бик кунакчыл, ачык йөзле һәм әлбиттә без сезгә тәмле, хуш исле чәкчәкләр белән килдек. Һәм инде менә безнең районыбызда талантлы шәхесләребез бигрәк тә күп. Сәгыд Фатхетдинов булышлыгы белән узгарылган республика күләмендә туган авылын бәйрәме бик күп халыкны җыя. Үзенең Сәгыд абыебызның туган авылы Әксәйттә. Һәм инде менә берничә ел дәвамында безнең районыбызда үзебезнең якташыбыз Хания Фәрхи башкорт һәм татар җырларын башкаручы төбәк ара онытылыр тимә конкурсын үткәрәбез. Һәм инде сезгә истәлекле онытылыр тимә конкурсыннан шундый сәгать алып килдек. Кызлар безне шундый якты матур хатирәләр белән генә исләрсез дип, һәм инде киләсе елларда шушы матур конкурсыбызда сезне катнашуга көтеп калабыз. Шулай ук менә сезгә Татышлинский рай дип атала инде. Бу җыентыкта безнеке төбәкнеке иң матур урыннары, иң талантлы шәхесләре кергән шушы китапны тапшырабыз. Рәхмәт. Көтәбез Тәтешледә. Хөрмәтле кунаклар, без буна килгән кунакларны бер вакытта бүләк кайтармайбыз. Буна күрүгез сәһидән каршыгызда безнең Серафимовский казмамы фабрикадан күпереп торган мендәрдәр. Башкорт энциклопедия гыйльми нәшрият комплексында ошондай энциклопедиялар. Зәйнәп Биишева исемендәге китап нәшриятыннан буна күрәгез матур китаплар улар бар Алла һезнең өчен. Хөрмәтле кунаклар, һезгә зур рәхмәт. Буна ысын мәгънәһендә һезнең өчен горурланып, һезнең белән горурланып, хокланып ултырдым. Шулай дәвам иттегез. Тел дип, рух дип, милләт дип, киләсәк дип. Зур рәхмәт сезгә. Амин Нәгым Нургани килә асрашканга тиклем хушлашам. Исәнлек, һаулык сезгә. Һау булыгыз. Алкышлайбыз. Әйдәгез бай. Сезгә үзегезгә
Бу бит удмуртская веревочка.